Хәлләр ничек? Алда гел. Калганын үзең бел. Алло! Хәлләр ничек? Шөкерле-бөкерле, һаман бер төрле. Сездә нинди хәлләр бар? Нәкъ шулай, сездә нинди хәлләр бар дип без хәзер Галиәскәр Камал театр артисты, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһаншинга эндәшәчәкбез. Линар, җыябыз номерын һәм инде ничегрәк икән кәефләр гомумән Казанга юл алабыз. Син менә кайдыр барасы килә дигән идең, димәк Казанга юл алачакбыз. Алло. Хәерле иртәләр, алло. Алло, кем бу? Фәнис әфәнде, исәнмез, гафу итегез, йокыдан бүлдек ахрысы. Бу күңелдән Линар белән Гөлия иде әле. Хәер итәр булсын. Ой, Ходаем, хәерле иртәләр, хәерле иртәләр, рәхмәт сезгә. Иртә инде. Кемгә хәерле, кемгә юк? Ничек аңлашылды? Иртән торулары авырмы, юкмы дигән сорау бирәсе килгән иде. Бу инде үзе күрсәтеп тора, аңлашыла. Димәк, әле сез һаман юк. Артында караңгы бит әле, без атлар кояш чыгып яктыргаш кына. Күзебез ачабыз бу дөньяга. Димәк, сез кояш белән генә йөрисез. Bütün halkımda, milleteşlerimde, tırmaşılarının varsına da hayırlı günler, hayırlı eş günleri dilesim ki rahmet şükürleri. Менә шулай. Вакыт 7 сәгать 48 минут инде. Шулай әле Фәнис иртәдә гәле чыннан да артист халкы әле җоклый әле. Гафу үтенәбез һәм инде берничә сорау гына бар иде безнең. Мөмкин булса, йокыдан бүленеп берничә сорауга җавап биргәч, йокыны дәвам итәргә була аннары. Була. Иттек алыйсың. Фәнис, менә ничек премьералар, инде спектакльләр көтеләме, нинди рольләр? Bizim pремьераларга bu сезон бигрәк тә бай булды. Премьераларга гына түгел, юбилейларга да. Безнең Фирия Ахмарованың мәсәлән җырлый татар актлары дигән дискусы чыкты, аның презентациясе булды. Менә 1 февральдә генә Ринат Азитинов үзенең 75 еллык юбилей кичәсен уздырды. Хәзер мин үзем яза башладым Роза Хәйретдинованың Россиянең атказан Татарстан халык артисткасына 85 яшь тула юбилей кичәсенә шуның сценарийсын эшлибез 22 февральдә. Ул була җомга көнне бөтен Роза Хәйретдинованың теге фанатларын, аның яраткан хәтерләгән кешеләрен театрга чакырабыз. Шулай хан кызы турандык булды. Буларны киди башласак безнең бик вакытны алыр. Әгәр дә сез рөхсәт итсәгез, бу сөйләүне дәвам итәм. Әгәр дә инде тагы бер яртыга килә алам. Әле хан кызы турандык белән без Мәскәү халкын шаккатырдык, аның белән Кытайга, Пекинга бардык. Пекиндә мин әлегә Турфетдин дигән ролем бар иде. Аны Кытайча әзерләп барып, Кытай халкына сюрприз ясадым. Менә ул Кытай аның шуны яраттылар, беткәчләр бик озак басып кул җавап алкышлап тордылар бәгырь. Менә ул Кытай турында ныклабрак сөйләгез әле. Бик кызыклы әлбәттә. Сез инде Кытайда йөреп кайттыгыз. Ничегрәк анда? Бар бит шундый бер хәдис белән артыннан Кытайга барсаң да адымың саен савап язылып торырдай. Biz әлбәттә инде белем генә түгел, гыйбрәт алып кайтыр өчен дип бардык. Чөнки ничә мең дистә еллар буена җыелган аларның шушындый традицияләр, аларның гореф-гадәтләре, йолаларын без кинолардан гына күреп беләдер. Минем бик яраткан Кинан Бертавуччының «Последний император, соңгы император» дигән фильмы нәкъ менә шул ябык шәһәрдә төшерелгән җирләрдә булып, үзенә күрә бер ниндидер тагы рухи азык тәсбиһе. Әле шуңа өстәп ЮНЕСКОның иң теге гыйбрәтле, иң мәшһүр җирләренә кергән Кытай стеналарында булуда үзебез өчен әле ниндидер теге бер яңалык, ачышта булып торды. Бер булса, насым итәлә, ул Кытайның үзенең бер театры бар, маскалардан кире торган бер театры, аларны карау. Асы да кызык булды. Инде халкы андагы азык-төлек йолалары, ашаулары, аны теле икенче культура менә шулай теге безнең зур бер плюсыбыз бар. Мөмкинлек безнең гел илләргә, җирләрдә җырып, анда халыкларның көн күрешләре, сәнгать тырышлары белән ничек тә булса танышырга безнең шөкер мөмкинлек чыгып тора. Әлбәттә, димәк әле тагы илләр булачак әле алга таба да. Сәяхәтләр. Шанхайга чакырдылар. Анда без яшәүче татар диаспоралары белән бик нык аралаштык. Алар әйттеләр, нигә безгә турандыкны гына алып килдегез, үзегезнең милли әсәрләрегезне дә алып килегез әле диделәр. Яхшы, димәк әле бару булачак. Булачак, Алла бирсә. Әйбәт. Менә Фәнис, менә
менә бит инде барыбер безнең теге Кытай халкыннан бик нык аерылып торабыз теге кыйфат белән ничегрәк карап калалар дип менә ничегрәк карап кала кызлар анда ничегрәк теге мәхәббәт Егет кеше шул инде кызларны сораштыра. Кызлар матурмы дигән сорау инде бу Линар. Юк, кызлар шундый Танышып буламы дигән сорау инде. Кызлар шундый мәхәббәт күзләренә карап каламы? Ни өчен мин моны сорыйм? Чөнки Фәнис мәгълүм булганча интернет челтәрендә син иң чибәр егет конкурсына җиңдең. Шулай О, бит? менә. Ağladım. Ağladım. Ben ol internetlerdeki konkursta bütünlüğü ilan edilgeç üstünlerle kimite bir tayların tardım. Paraları uzgerdi o'zi. Oyoq otlaular ikinci degen. Ele işlep bittin hele. Bütün dünya. Yok elbette. Bu konkurska kagılışlı soruğa cevap etip şuna gına aytasım kile. Min başta anda katnaşırga onlar menden fotolarını aldılar da Kuyabı siz o konkursta katnaşasınız diyeceğiz kızlar tugul o motorlu konkursta kızlar da gına deyip başlar tanıydım hele. Diyek mi deyip şundan sonra Ufada mini fanatlılarım var. Onlar katılmasalar selamlarımızı verem. Onlar yok katnaşsın ol dediğinde onlar kişilep kaldırıp tavuşlar verip şulayttırıp Biz тавыш бирдек, барыбыз да җыелып. Инде рәхмәт яусын. Әлбәттә, тавыш бирдек һәм инде иң чибәр татар егете әлбәттә менә әлбәттә Казан егете Фәнис Җиһанша булырга тиеш дидек. Фәнис инде моныңча да таныганнардыр, монысын тагындан ары таный башлаганнардыр, шулай бит турында. Тануга караганда мин Кытайга бәйләп шуны әйтәсем килә. Анда миңа гына түгел, гомумән безнең труппадагы бөтен кешеләргә алар менә күзләрен тутырып, балалар бит әле оялу дигән нәрсәне белми, яшькә хәтле күзен алмыйча карап тора бит. Без шундый ерак бер районда яшәдек инде Пекиннан күрәсен теге үзәктән ераграк янда вокзаллар тирәсе иде. Шын Кытай халкы инде менә авыллардан киләләр анда зур сумкалар күтәреп, шуннан соң вокзаллар янына килеп чыккан ягында зур теге йөкләр белән бөтен ярты Пекинне җыеп алар кайтырга әзерләнеп торалар инде. Шын теге Кытай халкы алар арасында бөтен чит кешеләре булмаганга күрә алар бөтенесе ире дә, хатыны да, әбисе дә, баласы да кызлары гына түгел дип әйтәм. Бөтенесе менә сиңа карап торалар инде. Ничек киенгән, ничек җыри, дип тәкәттәң нәрсә алар бу артыңнан ярып җөргән мөмкиннәр инде алар шундыйрак. Ни күзәтелде ул безгә, миңа гына түгел, мәсәлән, бөтенебезгә шундыйрак булды мөнәсәбәт дип. Ondan sonra alар бит инде вагырак халыга без 2 метрга. Анысы да бар. Алар өстенә генә карап йөрү тоже озын кызы кешеләр бик кызык булгандыр инде дип уйлыйм. Әлбәттә. Оннан тагы шундый сорау менә артист халкын инде иртән уятуга ул бөтен ролында әйтергә тиеш дигән гыйбарә яши. Менә бүген инде рольләрегезне сорап тормыйбыз. Берәр шигырь багышласагыз. Менә мин әйтеп киттем бит инде юбилейларга, бизнесларга, кичәләргә бай дип хәзер Мөхәммәд Мирза әзерләнәбез. Әле алда Илдар Юзиевның да мәшһүр язучыбызның да безнең юбилее каралган. Шуларга шигырьләр да калдырып киткәннәр театр вакытында шушы форсаттан файдаланып Мөхәммәд Мирзаның бер кыска гына шигырен укып киттем, сез ачуланмассыз дип уйлыйм. Бик теләп тыңлыйбыз. Безнең белән бу сөйләшү бик кыска булды, мин моны төшкенә булып кабул итәрмен инде уянып киткәч. Матур төш күрдем инде. Билим, йөргән сукмагыңа, яфрак булып ягылырга, кирсегеңгә таң чыгыдай сарылырга, әүрелеп юрганыңа, күкрәгеңгә ябылырга, югалырга җилдә тузган тылымыңда, суырылып иренеңгә, ятылырга, яшерен сөю кыллыгыннан кытылырга. Менә шушы. Таң калдык. Шәп, чынында Искиткеч. Чынында Фәнис искиткеч Күзләремнән бу сүзләрне шагыйрьнең үзенә. Әлбәттә, укучысына да әлбәттә, менә шулай җиткерүчесенә дә. Зур рәхмәт, без инде гафу үтенәбез уятканга. Менә Фәнис соңгы сорау инде ачуланмачан уяттык. Артист халкы ничә сәгать йоклый? Ничәдә ятуына карап инде, ничек кайта бит әле ул бит ул 10-11дә бетә спектакль, кайта 12 була, ашыйсың, эчәсең, әле утырып уйлыйсың. Утырып була, шуннан соң җокларга җыена башлыйсың, 3 була, җоклап китәсең, 4 була, менә шуңа
8-10 сәгатьне кушагыз инде 4-кә. Булды бу аңлашылды. Фәнис, ошулама инде. 4 сәгать кенә җыклаган. Яра, әлеге вакыт бар, тагын алга таба да якла. Ошулама Зур рәхмәт. Жокка алданып яшәмәгез, җәмәгать. Менә шаяр дип кына сөйләдем, конечно. Савкада 5 сәгатьтә җыклаган, 3 сәгатьтә йоклagан кебек була ул. Аның өчен теге күпләсә кайда ятып та йокларга мөмкин ул. Шулай ниткән, йөри ыстарып шымарып беткән инде. Шуңа күрә бер дә бар шундагыз. Мин сезне гафу иттем. Шалтыратуыгыз өчен рәхмәт әйтеп, киләсе очрашуларга хәзер саулашып калыштыгыз. Амин, шулай булсын. Фәнис, көтеп калабыз чалда да зинһар килә күрегез ярыймы? Инде яңа үрләр һәм алга таба да безне шулай сөендереп торырга язсын иде. Татарстанның атказанган артисты Галиәскәр Камал артисты Фәнис Җиһаншин белән сөйләштек. Тыныч тәмле төшләр аңа, тыныч тәмле йоклар аңа, менә шуны теләктә калып, без инде дәвам итәбез музыкаль программабызны. Менә шундый хәлләр бар.